Türkiye башкаласы Анкарада 13 сәгать. Исәмсез мөхтәрәм таңшар. Бүген 2025 елның 17 сентябрь чәршәмбе көн. Сез турдан-тур эфирдә Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 килогерц эшләнгән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna кушымтасыннан Voice of Turkey вот из радио каналыннан тапшыла. Тапшыуыбызның бүгенге чаралышында соңгы хәбәрләрдән соң фәннәр докторы Йосиф Алтынышык әзерләгән Ногайча нәсихәтләре программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Türkiye avazı dulkınlarında соңгы хәбәрләр. Türkiye İlbaş Урынбасары Cevdet Yılmaz resmi səfər белән бүген Кыргызстанга китте. Yılmaz səfәренең беренче көнендә Ата Бәйет милли тарих һәм яткырлык комплексында урнашкан Үркүн һәйкәлен һәм кыргыз язучысы Чыңгыз Әйтматовның каберен барып күрәчәк. Cevdet Yılmazны Кыргызстан илбашы Садыр Жапаров кабул итәчәк. Ул Кыргызстан Төркия Манас университетының 30 еллыгына багышланган концертта катнашачак һәм Кыргызстан башкаласы Бишкектә төрек эш дөньясы вәкилләре белән очрашачак. Илбаш урынбасары Cevdet Yılmaz сәфәренең икенче көнендә 18 сентябрьдә Бишкектә Кыргызстан Министрлар Шурасы рәисе Адылбек Касым Алиев белән очрашачак. Төркия-Кыргызстан катнаш икътисади комиссиясының 12-нче җыелышында һәм комиссия протоколына кул кую тантанасында катнашачак. Шул көнне Yılmaz Төркия-Кыргызстан эш форумында катнашачак. Кыргызстан Төркия Манас университетында булачак. Төрки дәүләтләр оешмасына әгъза дәүләтләрнең хөкүмәт башлыклары, ил башы урынбасарлары җыелышында катнашачак һәм шул кысада Кыргызстан илбашы Жапаров белән үткәреләчәк уртак җыелышта катнашачак. Türkiye Тышкы эшләр министрлыгы Сүрия, Иордания, Үрдүн һәм АКШ тарафыннан Сүриянең Көньяк Сүвейдә вилаятындагы кризисны шишу өчен килешелгән юл картасын хуплады. Без Сүвейдәдә тынычлык саклау, тотрыклыкны тәэмин итү һәм яңа бәрелешләрнең капат башлануы максатында игълан ителгән юл картасын хуплыйбыз дип белдерде министрлык. Чәршәмбе иртәсендә ясаган белдерүендә. Шулай ук Төркия Сүриянең җир бөтенлеге, бердәмлеге һәм суверенлыгын хөрмәт итү принципларына нигезләнгән рәвештә илдәге барлык катнамнар өчен тынычлык, иминлек һәм тотрыклыкны алга сөрү тырышлыкларын яклавын дәвам итәчәк дип өстәлде. Сүрия тышкы эшләр министры Асад Аль-Шайбани сишәмбе көнне Димәшкә Иордания, Үрдүн тышкы эшләр министры Айман Сафади һәм АКШның Сүрия махсус вәкиле Том Барак белән сөйләшүдән соң 7 адымнан торган юл картасын игълан итте. Матбугат очрашуында Ал-Шайбани планның Сүвейдагы туктаусыз гуманитар һәм медицина ярдәме тәэмин итү, төп хезмәтләрне торгызу һәм юлларның иминлеген торгызу өчен җирле иминлек көчләрен урнаштыру кебек адымнарны үз эченә алуын әйтте. Башка адымнар зарар күргәннәргә компенсация түләү, күчеп киткән кешеләрнең кайтуын тәэмин итү, югалган кешеләрнең язмышын ачыклау, вилаятның барлык җәмгыятьләрен үз эченә алган килешү барышын башлау һәм тыныч халыкка һәм аларның милекләренә һөҗүм иткән барлык кешеләрне җавапка тартуны максат итеп куя. Сишәмбе көнге очрашу июль һәм август айларында Иордания тарафыннан оештырылган һәм Сүвейдәдә ут туктату килешүен ныгыту һәм каршылыкның сәяси чишелешен табуга юнәлтелгән сөйләшүләрнең дәвамы булды. Сүвейдә июльнең 19-нан бирле друз төркемнәре һәм Бөдәви кабиләләре арасындагы кораллы бәрелешләр һәм Израиль хәрби һөҗүмнәре белән катлауланган атналык каршылыклардан соң нык булмаган утны туктату килешүен саклап килә.
Türkiye ilbaşı Recep Tayyip Erdoğan Doha'dагы сөйләшүләр вәкиллегендә һөҗүмнәр белән бергә куркак дип бәяләгән һөҗүмнәр аркасында Израильне кискен рәвештә тәнкыйтьләде. Һөҗүмнәрнең Израильнең яулап алу менталитетын һәм террорчы сәясәтләрен күрсәтүен әйтте. Араб Ислам саммитыннан кайткан Эрдоğan Катар һәм Фәлестин халкына какшамас яклау вәгъдә итте. Югары дәрәҗәдәге очрашуда катнашкан лидерлар Тель-Авивка каршы тагын да каты дипломатик һәм икътисади чаралар күрү мәсьәләсендә килеште. Катар геноцидчы Беньямин Нетаньяхуның халыкара хукук бозулары җәзасыз калмаячак дип кисәтте. Сүзче Мәҗит Әл-Ансари Нетаньяхуны ваемсыз уңышсызлыкларын хаталары белән яшәргә тырышуда гаепләде. Бу кисәтү Израильнең Газадагы һөҗүмнәрендә 100дән күбрәк фәлестинләрнең үтерелүеннән соң ясалды. Доха дөньяның моннан ары мондый бозуларны игътибарсыз калдыра алмаячагын әйтә. Русия, АКШ һәм Украина белән үз чаклы саммит фикерен кире какты. Тышкы эшләр министры урынбасары Сергей Рябков Мәскәүнең агымдагы елда Вашингтон белән ике яклы сөйләшүләр үткәрә алачагын әйтте. Рябков, Лавров һәм АКШ дәүләт сәркәтибе Марко Рубионың Нью-Йорктагы БМО Гомум шурасында Генераль Ассамблеясында күрешә алачагына ишара ясады. Аның сүзләренә караганда, Украина Русиянең үз чаклы сөйләшүләр турындагы тәкъдименә июль аенда җавап бирмәгән. Болгария рәсмиләре 2020 елда Бейрут портында үлемгә китергән шартлау белән бәйләнешле карап хуҗасын кулга алган. Шартлауда 220дән күбрәк кешенең гомере өзелгән, 6500дән күбрәк кеше яраланган һәм Ливан башкаласының зур өлеше җимерелгән иде. Рәсмиләр шартлауга сәбәп булган аммиак селитрасы төялгән көймә хуҗасының Игорь Гречушкин булуын белдерде. Гречушкин хәзерге вакытта мәхкәмә карары белән 40 көнгә хәтле Софиядә сак астында тотыла. Türkiye'nin en zor технология фестивале Teknofest bugün İstanbul'da başladı. Atatürk Hava Meydanı'nda үткәрелүче 5 günlük şurаны T3 vakıfı һәм Сәнәгать министрлыгы оештырды. 2018 елда башlatылган фестиваль һәр ел дәүләт, шәхси тармак һәм университет уртакларын, партнерларын җыя. Мөхтәрәм тамашачылар, Türkiye авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Без елда бер тапкыр туган көнебезне билгеләп үтәбез. Кайчак бу мөһим борылыш ноктасын бәйрәм итә торган күңелле вакыйга була. Кайсы бер вакытта исә бу картаюыбызны искә төшерүче мизгел булырга мөмкин. Ә без чынлап та кайчан карт булабыз? Бу бары тик сон гынамы яисә үзебезне ничек тоюыбыз белән бәйлеме? Күпчелек кешеләр картаюның әкрен генә елдан елга, көннән көнгә, хәтта секундтан секундка булуын уйлый. Бәлки сез картаюны дүрт күз белән көтәсездер, нәкъ менә борынгы грек фәлсәфәчесе Платон кебек. Ул картлыкның яшьлек мавыгыларыннан котылу китерүенә ышанган. Яисә бәлки сез Аристотель сыман вакытның үтүенә борчыласыздыр. Ул картлыкны табигый артка китеш итеп караган. Ләкин бу кызыклы тикшеренү картаюга карашыбызны үзгәртергә мөмкин. АКШның Стэнфорд университеты һәм Сингапурның Наньян технология университеты галимнәре картаюны өйрәнү өчен берләште. Алар биомаркерларны, тәнебездә ниләр булуын молекуляр дәрәҗәдә күрсәтүче сигналларны тикшерде. 25тән башлап 75 яшькә кадәрге төрле язмышларга ия 108 кешенең һәр 3-6 айда молекулаларын тикшерделәр. Ачыш шаккаттыргыч иде. Без әкренләп түгел, кисәк сикергән сыман картаябыз. Тикшеренүчеләр гәүдәбез тиз картая торган ике мизгелне тапты. 44 һәм 60 яшь тирәләрендә. Бу чорларда картаю тизләшә, әйтерсең берәү машинада газ педаленә баса. Һәм бу кисәк картаю белән бергә саулык проблемалары да арта, аеруча йөрәк-кан тамыры, бөер авырулары һәм икенче төр диабет.
Картаю гади вакыт бүленешенә карамый. Галимнәр аны дулкыннар рәвешендә дип тасвирлый. Стэнфорд университетының геномика һәм персоналләштерелгән медицина үзәге мөдире һәм тикшеренүнең баш авторы профессор Майкл Снайдер бу ике чорны драматик үзгәрешләр вакыты ди. Тикшеренүдә шулай ук башта мөһим яшьләрдә билгеләп үтелде, мәсәлән 55 яшь. Элеккеге эшчәнлекләрдә хатын-кызларның картаюының башлыча 45 белән 55 яшь арасында күрелүче климакс белән бәйләнешле булырга мөмкинлеге алга сөрелгән иде. Әмма бу тикшеренү аның ир-атларда да булуын ачыклады. Шулай итеп, әлеге ачышлар нигә әһәмиятле? Бу тикшеренүләр авыруларның да, табибларның да төрле чирләрне дәвалаганда тагын да игътибарлырак булуына ярдәм итә ала. Билгеле яшькә җиткәч, әйтик, 44, 55, 60 һәм 75тә кайбер авыруларның янавы артуын аңларга була. Шулай да бу картаю сикерешләренә каршы көрәшү өчен нәрсә эшли алабыз? Бу тикшеренү 44 яки 60 яшькә җитүдән курку турында түгел. Бу күбрәк әлеге яшьләргә җиткәндә организмның өстәмә кайгыртуга ихтыяҗы булуын аңлауны тәэмин итә. Дөрес туклану, спорт белән шөгыльләнү, стресска каршы тору һәм күп итеп су эчү һәрвакыт мөһим, ләкин бу яшьләрдә аеруча әһәмиятле. Һәркем үзенчә картая һәм бу тикшеренү безгә картаю төрләре һәм янаулары турында мәгълүмат бирсә дә, бу барлык кешедә бердәй була алмый. Бу тикшеренүнең көче шунда ул безгә соңыннан эш итәргә түгел, алдан әзерләнергә кирәклеген хәтерләтә. Үз организмыбызны яхшырак аңлап, без зур үзгәрешләргә әзер була алабыз. Давыллы суда кайык йөртү кебек, дулкыннар бәргәнче әзер булырга кирәк. Бу бүлемнең ахырына якынлаштык. Тыңлавыгыз өчен рәхмәт һәм киләсе очрашуга кадәр күп итеп су эчәргә онытмагыз һәм хәбәрдар булыгыз. Бу подкаст TRT World мәкаләсеннән алынды. Türkiye Ovazı Radyosu her vaqtdagıcha yanınızda. Nogayça nasihatler. Hürmetli tınlavuşlarımız, bu yuma bela musibetler zulüm tuğulma baresinde haberlasamız. Cenab-ı Hak musibetlerdi bergeninin kasında, belalardı basımızga musallat etip salgan. Bötende masum, günahsiz insanlar em yanvarlarga sosu zulüm tuğulma. Nav soravıga bek teren yaxşı cevaplar bergen bir ükön alimdin cevaplarından bir kesek tömönbette aytılgan. Zulüm asla Allah'ka eş bir vakit tiisli bolmagandın kasında. Bir ükön hakikat em, bari mülk onun bolgan. Nav sebepten hak kuday özü yaratkan mülkünde tilegenin etalgan.
manedi az biraz tağa aşık etip aytsak, biz özümüz navmanege yaxşı misal bolamız. Nege dese, her bir evimiz mülkümüzde başkalardan karıskanın tilemeyimiz. Söz kelime üyümüzge bir konak kelgen bolsa, sosu adem konaklığın mıtıp isimizge karışsa, eş razı bolurmuz ba? Özü isimizge bir evde karıştırmayı turamız. Allah'ın islerine biz karışsak bolar mı? Hatta bazı padşalar islerine karışkan her kim bolursa bolsun, hatta kardeşi bolsa sonumundan soğuskan. Demek mülkün iyisi özünün mülkünde ol, tilegenin etedi. Başkalardan isine karışkanın tilemeydi. Aynı sonday berimiz hak Allah'tın mülkümüz. Allah tagı mülkünde ne tilerse onu eter. Bir söz oga aytılmaz. Başka bir misal bolsa, saniyatlı em önörlü kiyim tikuşu terzi, saga biraz akşa berip özündü model tutsa, gayet saniyatlı tikkeni sosu kiyimdi saga kiydirgen son, em başka önörleri körünsünde kiydirgeni so kiyimdi kıskaltsa ya uzatsa, kesip biçip ziyadası seni oturtsa, turdursa, maga köp yakışkan nav kiyimdi nege bızdın? Hem oturtup turdurup maga kıyınlık verdin, dep eş aytarsın mı? Eğer aytyak bolsan, esin basta bolmagan. Ne gedese sen özün bir model adamsın. Kulluğunda etersin, ücretinde alarsın. Başka zatka karısınmaz. Ene sosu misal dey, calal iyesi Allah, göz, kulak, em, til dey duygularman bezengen, gayet saniyatlı bir tendi özü saga kiydirgen. Esma-i Hüsna degen türlü türlü atlarının bezevleri körünsün, em özünün önörleri üstünde bilinsin de seni türlü alatman, bay kılganı kasında maraz em bela berip, açlık berip tok edip, bir yaktan em susatıp, alden alge avustırıp, solayına sınagan. Em yaşavında sen özün küçlü bolup kalsan dep, em kudayımız sıfatların körsetü maksatıman, iyigilikti bergendey, ara sıra musibetke, avrularga uğratgan, alden alge avustırgan. Sen eğer Allah'a meni ne için musibetke tüsürüp turasın degen bir sözde aytsan, yogarlarda aytılgan, manelerge usagan, yüzlögön neşe hikmet seni hemen susturgan. Zaten eş kımırdamayı daim sakin kalınsa, tembel tembel bir yerde toktap durup oturulsa, sosual bir türlü yok boruğuga usagan, sankim yaşamagan day bolungan.
Tağı bizge zarar bergen bazı aller, hareketler, hem bir alden bir alge avusup turganımız, barlığımızdan keregi bolganı kasında, bizge sonu kayır bolgan. Maramatlı Allah'tın islerinde muhakkak bir hikmettin bolganına inanıp, sosu aldin eğer sonunu beklesek, biz kullarga sosu al en hayırlısı bolgan. Yaşav hareketler minen taga on alge barar. Belalar sebebimen yaxşı allerge ozar. Yaşavlar hak Allah'tın sıfatların körsetüğü üçün hareket ben tola berse, taga taza bolgan kasında berk küş kazanırlar. Aşılıp em kengeyerler. Mukadderat degenimiz basımızga keliyeklerden yazığına hareketli bir kalem bola berip kullukların körsetörler. Ahiretteki ücretli aluga ak kazanırlar. Sağlık bankalınız. Noğayça nasihatler. Türkiye Ovazı Radyosu her vakittagıça yanınızda. Maqtaram tağışar, Türkiye Ovazı Radyosu'daki Tatar türündeki topşuları şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Bizim programı her gün Türkiye hem Qozan vaqti bilen gündüzgi saat 1'de 16 metrli kıska dolqınның 17.615 kHz ışlığından Türksat 3A hem Türksat 4A yarışını bilen 3 tapqır w.trt.dinna.com internet adresi aşağı hem kısa telefonlarının TRT Dinna Tыңna qo'shimchasidan Voice of Turkey What East radio kanalından topşula. Yorta saatlik topşularımızdan qabatlawın Türkiye hem Qozan vaqti bilen saat kişki 8 ortada 42 derece künçağış yönelişdagi Türksat 3A hem Türksat 4A yarışları bilen 3 tapqır w.trt.dinna.com internet sahifasi aşağı What West radio kanalından tыңlaylasыз. Әлеге biz sizni bilen sağbulaşabız, efirde kilesi uçaşığa kadar.